Койнар алкышлар астында сәхнәгә педагогик дебют номинациясында җиңү яулаган яшь белгечләребезне чакырабыз. Педагогик дебют номинациясе лауреатлары Мусин Марсель Ильнар улы, Бугады төп гомуми белем бирү мәктәбенең физик культура укытучысы. Гараева Эльмира Ирек кызы, Советлар Союзы Геройы Хәсән Заманов исемендәге кадет интернат мәктәбенең математика укытучысы. Гареева Луиза Илдар кызы, Актаныш беренче урта гомуми белем бирү мәктәбенең математика укытучысы. Рахмат бик зур истәлеккә. Фотога төшәбез. Безнең яшь укытучыларыбыз белән киләчәк безнең яшьләр кулында. Рахмат урыннарыгызны алырга мөмкин. Сәхнә түренә ел укытучысы 2021 бәйгесенең муниципаль этабында җиңү яулаган укытучыларны чакырабыз. Айрым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең география укытучысы, ел укытучысы 2021 бәйгесе муниципаль этабы лауреаты Аминова Лилия Айрат кызын сәхнәгә чакырабыз. Татар Ямал сөте гомуми белем бирү мәктәбенең химия укытучысы, ел укытучысы 2021 бәйгесе муниципаль этабы лауреаты Хабибуллин Марат Ясауи улын сәхнәгә чакырабыз. Гомуми белем бирү мәктәбенең технология укытучысы Гимазов Нияз Фаяздин улы, ел укытучысы 2021 бәйгесе муниципаль этабының 3нче урын иясе. Киров урта гомуми белем бирү мәктәбенең математика укытучысы Имамова Рузилә Хаҗип кызы, ел укытучысы 2021 бәйгесе муниципаль этабының 3нче урын иясе. Койсарты гомуми белем бирү мәктәбенең инглиз теле укытучысы Мурзина Эльвира Дәлнур кызы, ел укытучысы 2021 бәйгесенең муниципаль этабының 2нче урын иясе. Сәхнәгә ел укытучысы 2021 бәйгесенең муниципаль этабы җиңүчесе, Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернатының тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Абдуллина Миләүшә Мәгъсум кызын чакырабыз. Шын күңелдән җиңүчеләрне котлыйбыз һәм истәлеккә фото.